Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Көн сайын диярлек біз сезгә милләт тормышында булган мөһим һәм кызыклы вакыйгаларны җиткерәбез. Студиядә мин Роза Диатуллина, бүген безнең программада. Алтайда татарлар ничек яши? Монда инде 30 кеше бар. Болгорны Алтайшкы. Ну, без белмәгәннәре дә бар бит инде, дәшми торганнары да бар. Кыллар, клавишалар, мембраналар, милли музейда яңа күргәзмә. Күргәзмәгә керә-керешкә үк Рөстәм Яхинның концерт афишасы каршы ала. Һәм экспозициянең башында ук композиторның шәхси әйберләре. Рамина Нуриманова иң яхшысы. Ой, шашак, гү шашак, маты бисенки, я. Хей! Томск шәһәрендә Заисток көнен билгелиләр. Не каждый город может похвалиться таким мероприятием, которое проводит именно Татарская Слобода. Алтай татарлары үз телләрен, гореф-гадәтләрен гаиләдә саклап калырга тырыша. Әминә Мөлекова балалары белән моннан 15 ел элек чамасы Алтай якларына күчеп утыра. Йорт салып чыгалар, яраткан эшләре белән шөгыльләнә башлыйлар. Милли оешмада актив катнашалар. Татарларга Алтай җирләрендә туган телне саклау никадәр авыр? Тулырап Айзат Шаймарданов. Менә бәрәңге сиринде шулай ук эшлибез, май салабыз, зелень салабыз, туз салабыз, суган салабыз, күп итеп суган салабыз без. Вот, сочныйрак булсын дип. Монда кыстыбый да башкача пешерелә. Беренче чиратта камыры калын. Татар ризыклары Мөлековлар гаиләсендә милливлекне саклап калучы төп гореф-гадәт. Әминә апага кызы Алия да ярдәм итеп тора. Вакыт булганда пешерәм. Бәлеш пешерәм, вак бәлеш, гүбәдия, кыстыбый пешерәбез. Әни миретте дә, кортаны миретте авылда булганда. Бәләкәй чакта кортаны тоже иретте мине. Әминә Мөлекова тумышы белән Башкортстанның Стәрлебаш районыннан Стәрлетамак мәдәни агарту училищесын тәмамлау белән әнисе һәм бер туган апасы яшәгән Ташкент шәһәренә күчеп китә. 20 ел яшәдем. Шунда кияүгә чыктым инде бер мишәр егете эләкте дә. Шуннан кулдан ычкындырмадык инде аны. Менә 2 балабыз булды. Шуннан соң 3 бүлмәле квартира бирделәр безгә. Шулай итеп, Юнусабад дигән районда яшәдек без. Балаларны әзрәк үстергәч, халык филармониясына барып, анда фотовый җитәкче иде. Шунда барып, оннан инде үзем йөрдем, җырлап солист булдым инде. Шуннан балаларны да алып бардым шунда. Алар безнең бию ансамблендә икесе дә, малаем да, кызым да бию ансамблендә биеп йөрделәр. Ләкин Үзбәкстанда бәхетле тормыш дәвамлы булмый. Ире бакый дөньяга иртә китә. 90нчы елларда гаилә йөген үз җилкәсендә өстерәп барган Әминә Мөлекова кире Башкортстанга күчәргә мәҗбүр була. Русские в Рязань, татары в Казань, корейцы в Пхеньян, үзбекләр шутта калады диделәр. Шуннан соң шундый ниләр чыкты да инде, мен инде буларны, балаларны алдым да Башкортстанга кайтып киттек. Шуның өчен генә. Шуның өчен генә түгел, анда күп нәрсәләр булды. Сез ишетмәгәннәр дә булды. Соңра 2008 елда Әминә ханым балалары белән Алтайга күчә. Төп сәбәбе экология. Безнең Стәрлетамактан соң һава ашады. Чөнки безнең Стәрлетамакта тыналып булмый анда. Противогаз белән йөрү кирәк. Химзаводы же. Монда бит инде килгәч мин дип тыналып йөрдем Стәрлетамактан соң. Шуннан балалар белән сөйләштек тә, монда киттек. Таулы Алтай шәһәрендә Әминә ханым йорт салып чыга. Үзе татар мәдәниятенә гашыйк кеше буларак биредә татарларны берләштереп тора. Алтайда ул 2 баласы оныгы белән бергә яши. Кызы Алия балаларны биюгә өйрәтә. Буш вакытында кул эшләнмәләре ясый. Уенчыклар ясыйм. Бәйлим үзем. Үзем ясыйм. Бу хобби гынамы инде әллә? Бу хобби. Алияның кызы хәзер Новосибирскида белем ала, ләкин татарчасын гына онытып бара дип борчыла ул. Кызым аңлый ул. Тоже бик сөйләшмәй, әз генә только. А так вещь аңлый. Ялкаулар без, наверное. Ул Башкортстанда ул туып үсте, онда садикта йөргәндә ул нык әйбәт сөйләшкәне ул. А монда килгәч, уже монда вещь русча сөйләшәләр балалар мәктәптә. И вот немножко забыла. Телен оныттым. Вот без идә сөйләшәбез. Татарча стараемся. Әминә апаның улы Марат
Казанга күчәргә һәм татар кызына өйләнергә хыяллана. Менә син Казанга, Татарстанда булдың, әйме? Барып килдем бер мәртәбә. Ничек ошады, нәрсә ошады? Бик ошады. Кала зур, матур, чиста, кеше күп йөри. Татарлык кешеме, бармы, сизеләме? Бик сизелмәй, обычно урысча сөйлиләр. Бер магазинга кирсәң, татар теле ишетелә. Үзегезнең Казанда каласыгыз киләме? Яшисез киләме киләчәктә? Миңа ошады, мин калыр идем. Шанс булса, тагын бер мәртәбә барып килермен. Алтайда татарларның киләчәген ничек күрәсез? Ничек дип әйтим инде? Бөтен халыкның да киләчәге, ни әйтмешли, бик куркыныч дип уйлыйм. Күп сөйләмибез инде ул турыда. Кешеләр сизәләр инде. Сизүчеләр бик күп хәзер. Әминә апа, татар аш-сулары тагын да тәмлерәк пешсен өчен без сезгә менә Татарстанда җитештерелгән шушы Кукмара дигән табаны бүләк итәсебез килә. Рәхмәт зур итеп. Рәхмәт. Менә мактаным әле. Күрегез, миңа нинди биләк эләкте. Европейское качество, экологически безопасное антипригарное покрытие, длительное и комфортное использование. Все это посуда Кукмара. Тепло и уют в каждый дом. 8 800 333 93 45. Дусларым, дус ишеләрем. Дус ишеләрем. Сез дуслардан аерылсам, ялгыз башыма дишеләрмен. Сез дуслардан аерылсам, ялгыз башыма дишеләрмен. Менә шулай гомер буе дус яшик, бергә яшик. Айза Шаймарданов, Татарлар, Алтай. Музыка гасырлар дәвамында кешенең аерылгысыз гомер юлдашы булган. Борынгы заманнардан ук көй чыгару өчен төрле чимал кулланып, уен кораллары әзерләгәннәр. Татарстан Республикасы Милли музейында кыллар, клавишалар, мембраналар дигән күргәзмә бара. Биредә дөнья халыкларының традицион һәм һөнәри музыка уен кораллары тәкъдим ителгән. Шул исәптән татар халкына хас булган музыка кораллары аерым игътибарга лаек. Экспозициядә танылган башкаручы музыкантларның, композиторларның, дирижерларның, музыка осталарының шәхси әйберләрен дә күрергә мөмкин. Тулырак киләсе сюжетны карыйк. Күргәзмә керә-керешкә үк Рөстәм Яхинның концерт афишасы каршы ала. Һәм экспозицияның башында ук композиторның шәхси әйберләре, шул исәптән фотосурәтләре, кулдан язылган ноталары һәм төрле документлары урын алган. Шулай ук әлеге күргәзмәдә гомумән төрле танылган шәхесләрнең шәхси коллекцияләре һәм шулай ук төрле уен кораллары да тупланган. Әйтик, күргәзмәдә виртуоз гармончы Фәйзулла Туишевның гармоннар коллекциясе урын алган. Ул аларга татар хатын-кыз исемнәре бирә торган була. Шуңа да биредә Мәрьям, Асия, Фәхерниса кебек атамалы уен коралларын күрергә мөмкин. Экспозициядәге иң кечкенә гармонның биеклеге 4,5 см, ә киңлеге 12 см. Фәйзулла Туишев коллекциясын музейга тапшыру эшләрен үләренә 1 ел кала. 1958 елда башлаган. Әлеге коллекция безгә 1959 елда тапшырыла. Аның тормыш иптәше фотографияләрне, документларын һәм аның бик зур гармоннар коллекциясеннән инде 17 гармонын безнең коллекцияга тапшыра. Безнең гармонар коллекциясын гомер буе туплый, аның коллекциясында 19 йөз ахырында ясалган гармоннардан алып, ул инде 20нче гасыр урталарында гына ясалган, әле Казан музыка уен кораллары фабрикаларында ясалган гармоннарга кадәр була. Фәйзулла Туишевның кайбер гармоннары чыгыш ясаган киемнәре музейның стационар экспозициясендә дә тора. Еш кына
әлеге уен коралларын ясаучы осталар читтә кала килә, аларны белмиләр. Шундыйлардан 1940-50 елларда җәелеп эшләгән Айдар Искәндәров. Күргәзмәдә әлеге останың да гармуннарын күрергә мөмкин. Экспонатларны фарфордан ясалган фигуралар бизи. Алар СССРның халык артисты, Татарстан дәүләт симфоник оркестрының беренче дирижеры Натан Рахлин коллекциясеннән. Татарстанда бүген дә гамәлдәге барлык музыка сәнгать учреждениеләрен булдыруда катнашкан Нәҗип Җиһановның думбрасы да бар биредә. Ул аңа дусты казак композиторы Кыддус Кужамьяров бүләге. Күп еллар кабинетында эленеп тора. Гомумән Нәҗип Җиһанов төрле уен коралларында уйный белгән. Учась у нас в Казани в музыкальном училище перед своим отъездом в Москву, где он уже закончил консерваторию, он освоил уже профессионально фортепиано, фагот и виолончель. Так что он разными и струнными, и клавишными, и духовыми инструментами владел. Вот. И я полагаю, что ему не составило большого труда музицировать какие-нибудь напевы. Тем более, что культура музыкальная Казахстана, наверное, была близка, ведь он рожден в городе Уральске, это в Казахстане. Күргәзмәдә Идел буе гына түгел, Көнбатыш һәм Көнчыгыш илләре уен кораллары да бар. Әйтик, Мисырның лютня дигән музыка коралы һәм Һиндстанның ситары кызыклы. Соңгысының корпусы кабактан ясалган һәм сөякләр белән бизәлгән. Самый большой интерес на нашей выставке вызывают такие раритетные экспонаты, как гитара западноевропейского производства XIX века, также гармония нашего местного казанского производства и Михаила Вараксина, и Айдара Искандерова, и некоторые другие музыкальные инструменты, в том числе здесь можно увидеть и профессиональные, например, духовые инструменты, это валторна, блокфлейта, и народные музыкальные инструменты, как, например, традиционный татарский курай. Күргәзмәдә Милли музей фондларында сакланган музыка уен коралларының бер өлеше куелган. Биредә тынлы, кыллы, мембраналы уен коралларын күрергә мөмкин. Аларның һәрберсе кабатланмас, үзенә генә хас яңгырашка ия. Һәрберсенең аерым үсеш тарихы. Күргәзмә 1 ноябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Мин Сибир татары. Мин Төмән өлкәсеннән Сибир ханлыгы баш каласы Искирдән. Шулай булса да тагын әйтәсем килә. Без бер татар, бергә булыйк, бердәм булыйк. Безнең менә булай дип бергә йыелышыбыз ул оллы эш. Ни өчен дисәң, бөтенебезне бергәләштереп, бөтенебезнеңке бер чишү менә шушы татар эшләребезне яме, ул оллы эш дип беләм. Һәркайсыбыз да өмет белән киләбез. Казанны без яратабыз, татарны без яратабыз, бердәмлек өчен эшләйбез. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Рамина Нуриманова иң яхшысы. Ой, шәшәк, гү шәшәк, маты бесенки, я. Hey! Томск шәһәрендә Заисток көнен билгелиләр. Не каждый город может похвалиться таким мероприятием, которое проводит именно Татарская Слобода. Ижауда яшәүче Нуримановлар гаиләсе бу көннәрдә бөтен татар дөньясын шаулатты. 4 яшьлек Рәминә 1нче каналда бара торган «Лучше всех» тапшыруында катнашып, милли ризыгыбыз кыш теле пешерү серләренә өйрәтте. Татар телендә җыр башкарды, аңа Максим Галкин да кушылды. Кечкенә кызны иҗатка әти-әнисе тарта. Гаилә башлыгы Рамил көйләр иҗат итә, җырлар яза, әнисе Алинә уңган хуҗабикә. Нуримановлар турында тулырак алдагы сюжетта. Итак, мы с Раминой Нуримановой отправляемся готовить фирменное татарское блюдо кыштыле. Пойдем. А ты знаешь какую-нибудь татарскую песню, чтобы мы спели? Да. Давай. О, шашак, гю шашак, баты бесенки, яшак. Hey! О, шашак, гю шашак. О, шашак, гю шашак. Маты бесенки, я. 4
4 яшьлек Рамина Нуриманова кечкенәдән җырларга ярата. Кызның сәләтен иң беренче әтисе Рамил күреп алган. Ул үзе дә иҗатка гашыйк кеше. Көйләр, җырлар авторы. Балаларында да сәнгатькә, мәдәнияткә мәхәббәт тәрбияли. У нас в доме, в машине мы всегда часто слушаем татарскую музыку, татарские песни, ходим на концерты. Один из любимых наших исполнителей — это Салават Фатхуддинов. Рамина и Аир, они слушают все эти песни, они их учат также, сами уже запоминают и подпевают. Ну, а песня «Ол чащак», она у нас часто играла. Кстати, она часто играла у меня в машине еще даже до свадьбы. Я эту песню знал, и она мне нравилась. Ну и сейчас она есть в машине нашей, в нашем магнитофоне. Мы часто ее слушаем. Рамине тоже она понравилась, и начала она ее потихоньку сама учить. Рамина бүген кечкенә йолдыз. Ул беренче каналда бара торган «Лучше всех» тапшыруында катнашып, татар телендә яраткан җырын башкарды. Тамашачыларны кош теле пешерергә өйрәтте. Сначала разбивать яйца. Аш-су серләренә әнисе Алина өйрәтә. Беренче кастингтан соң тапшыруны оештыручылар видео элемтә аша шалтыратканда да хуҗабикә кызы белән милли ризык пешерә. Они разговаривали с Раминой по видеосвязи, она им пела, и они проводили такое интервью и спрашивали, что она еще любит делать, и она во время готовки начала петь. Как раз это и зацепило редакторов, им понравился этот подход, что она и готовит, и поет, и пела песню вот эту как раз «Ол чащак», да? И спрашивали, что она любит готовить. Мы на тот момент как раз готовили с ней каштале. Это было такое блюдо любимое у Рамины. Төрле яктан да сәләтле иҗади гаилә балаларга милли тәрбиядә бирергә тырышалар. Үзебезнең татар булуыбызны һәрвакыт истә тотабыз, ди Рамил Нуриманов. У нас теперь уже дети. Мы хотим, чтобы в них тоже осталась и история, и любовь к своему народу, к своему языку, своей культуре. Мы постоянно читаем книги читаем книги татарские, смотрим мультфильмы не только на русском языке, но и на татарском языке. Один из любимых мультиков у Рамины — это «Сабантуй» и «Шурале», да ведь, Рамина? Нуримановларның максаты үзләреннән соң горурланырдай, милләтебезгә хезмәт итәрдәй ул һәм кыз үстерү. Теләк булса, бар да булачак, ди яшь гаилә. Ижаудан Назир Нагманов, Эльвира Вахитова, Татарлар. Зыисток Томск шәһәренең борынгы районы. Җирле халык аны татар бистәсе дип тә атап йөртә. Бирегә татарлар 18 гасыр ахырында килеп урнаша. Мәчетләр, мәктәпләр, мәдрәсәләр эшләгән, сату алу белән шөгыльләнгәннәр. Бүген биредә татарлар гына түгел, төрле милләт вәкилләре дә дус тату яши. Күркәм традицияләре дә бар. Шуларның берсе Зыисток көнен билгеләп үтү. Сүз Елена Софиуллинага. Дальше поем припев. Бу бәйрәм алдыннан соңгы репетиция. Артистларга дулкынланулары яшерүе кыен. Бүген тамашачы гадәти тормышта яхшы белгән таныш кешеләр. Зыисток көнен билгеләп үтү традициясе 2013 елда барлыкка килде. Оештыручыларның төп максаты әлеге микрорайонда яшәүче күп милләтле яшь һәм өлкән кешеләрне таныштыру һәм дуслаштыру. Не каждый город может похвалиться таким мероприятием, которое проводит именно Татарская Слобода, где находится очень много деревянных домов, деревянное зодчество. Люди живут очень дружно в районе. Также мы приглашаем фольклорные ансамбли, которые находятся у нас в городе, чтобы поделиться культурой, традициями, песнями, танцами жителей, которые проживают в нашем городе. Богатство нашей земли, которое прежде всего состоит в людях, в людях разных национальностей, разных культур. И мы действительно живем в очень большой и счастливой стране, потому что у нас есть возможность пользоваться достижениями культур своих соседей. Бу көнне халыкка микрорайон җитәкчеләре белән турыдан-туры аралашу мөмкинлеге бирелә. Бар шундый проект. Безнең Зыистокта торган ветераннарга, якташларыбызга багышланган мемориаль такта куярга. Хәзерге вакытта без аларның исемлеген ештырабыз. Музейный фондларыннан алып, идән игә йөреп,
хәтер китабыннан алып. Әлфия кебек инициативалы кешеләр районда күп, моны бүләкләү тантанасы да раслый. За сохранение культурных ценностей и традиций, инициативность и активный вклад в развитие района Заисточья. Истоки китапханәсе районда иң кирәкле һәм китап йөсүчләр йөри торган урын ди җирле халык. Биредә татар телендә дә әдәбият күп. В следующем году ей исполняется уже 95 лет. У нее большая история. Мы всегда приходим на вечера в татарский центр и делаем выставки, посвященные татарским писателям. Как бы проводим совместно такие мероприятия. Моннан тыш, биредә татар милли ашлары ярминкәсе дә узды. Кунакларны зур Казанда әзерләгән пулау белән сыйлау чараның төп традициясе. Бәйрәмнең төп күрке балалар. Сәхнәдә иң лаеклылар. Мы отмечаем День Заистока, как правило, каждый год. Это когда заканчиваются осенние полевые работы. Томскидан Елена Сафиуллина, татарлар. Бүгенге менә шулар. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, исегезгә төшерәбез. 15 октябрьдән бөтен Россия халык санын алу башлана. Халкыбызның бай тарихын онытмыйча, татар булуыбыз белән горурланып яшик. Исән-имин булыгыз. Әгәр дә сез авылларның тарихын беләсегез килсә, ачасыз 5-нче җан исәпне 1795 елы. 19 гасырның алдыннан гына, әйбит. Шуңарчы татар авылларының тарихы юк. Алар менә шушы башкорт галимнәре язган китаптан башлана 5-нче җан исәптән. Ул Уфа архивында ята. 1-нче, 2-нче, 3-нче, 4-нчеләр Мәскәүдә, Аргадада ята. 5-нче монда. Менә шушының буенча шпарят üstəgə oturğanlar. Avulların tarixini yazarlar da, avullarga taratırlar, administrasiya есть. Әйбет, китапханаларга тараталар һәм бөтен ишедә татарлар, башкортлар. Кешеләр билгеле кемнәрдер сорау бирә, кемдер ышана. Чөнки тагы бер тапкыр кабатлап әйтәм, невежда не свободна, ибо она рискует каждую минуту стать жертвой какого-либо обмана. Шуның өчен менә бу 1-нче, 2-нче, 3-нче, 4-нче җан исәпләр китапларын срочно гына чыгару көн кадагына килеп басты.